Сіз татарлар тапшын қарайсы стойда Флора Абдуллина, исәнмісіз программада көтерілешек темалар. Февраль ақырларында Қозанда татар тілі һәм әдәбиятынан олимпиада узачак. Сынчы Бақияға урманчының истәлекләрен қадірләп саклаучы Фирая ханым белән отставкадагы подполковник Месхәт аганың күңеленә җир кешесенең язмышы таңылык бирмәй. Бөтен дөнья татар лигасы мактаулы рәисе Гали Акышның бер туган сеңлесе Сәйдә ханымның да фикерләрен ишетерсез. Оренбург татар дәүләт театрына килүчеләр сирәгәйгән. Шәхсләр сәхифәсендә заманында бөек шагыйрь Габла Тукайны Санкт-Петербургтагы сәфәре вакытында табибларга күрсәткән Шакир ага Мөхәммәдияров белән күрешеп сөйләшә алган язучы Фәтхулла Абдуллин белән очраштырабыз. Әлеге фотосурәт каләм ясе Фәтхулла әфәнде Абдуллинга кадерле, Шакир ага Мөхәммәдияровны төсмерләргә ярдәм итүче истәлек булып тора. Мәгълүм ки, Шакир ага 1912 елда ул вакытта ул Санкт-Петербургның юридик факультеты студенты, бөек шагыйрь Габла Тукайны әлеге калага килгәч табибларга күрсәтеп йөргән. Шакир ага Мөхәммәдияров ул чын мәгънәсендә зыялы кеше иде. Ул Петербург университетының шул юридик факультетін бетергәннән соң әле Парижга, Сорбоннага барган. Хәтта ки мин онда укыганмы, юкмы, яки белемен күтәрү өчен генә барганмы? Мин ансын теге төпшенмәдем кызганычка каршы. Әмма ләкин французча беләдер, теге Humanities газетасын алдырып укыйдыр. Күп телләрдә аралашкан Шакир ага Оренбург өлкәсенең Орск шәһәрендә туган. Бер елда 3 класс бетергән сәләтле яшь үсмерне татар байлары күреп ала һәм Санкт-Петербургка укырга җибәрәләр. Революциядән соң ул 30-нчы елларда Ташкентта мәгърифәт тарату эшенә алына. Гомеренең соңгы көннәренә кадәр шунда яшәй. 1967 елда гүриясе булган. Ул үз халкын хөрмәт иткән кеше булган дип уйлыйм мин. Чөнки 66-нчы елларда ул инде Риза Фәхретдиннәрнең, менә Дәрдемәндләрнең әле бер исе дә дип әйтикме, курка гына әйткән чагында ул инде архивлары бар иде, бик бай. Менә шул архивларында Риза Фәхретдиннең Египет пирамидалары фонында төшкән фотолары, Дәрдемәнднең моңарчы бер җир кайда да басылмаган рәсемнәре бар иде. Кыскасы, бик бай архивы бар иде аның. Менә кызганычка каршы инде шунда калдым икән, мәләки мин инде соннан кызыксынган идем. Хак булса, безнең Мөхәммәд ага Гайнуллин Казанга алып кайткан диләр. Дрис Шакир аганың архивы Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты мирасханәсенә тапшырылган дигән фикерләр бар. Олпат зат Марсель Әхмәтҗанов аның автобиографик белешмәсенә караган мәгълүматның генә саклануын җиткерде. Шакир аганың архивы Ташкентта булырга мөмкин. Әлеге фотосурәт аңа 83, Фәтхулла әфәндегә 26 яшь чагында төшерелгән. Татарлар уздырылган кичәләргә еш килеп Габла Тукай турында истәлекләре белән уртаклашкан. Һәм ул һәр чак сүзен, халык Тукайның кадерен елдан-ел күбрәк аңлар әле дия торган булган. Ташкентта җир тетрәгән кайгылы көннәрдә дә халык бөек шагыйрьне искә алырга килгән. Каләм ясе Фәтхулла әфәнде җиткерүенчә, алар кабызган утлар әле сүнмәгән. Бу калада юла бәйрәмнәр, Сабан туеның узуы да шул хакта сөйләй. Бала чактан ук каләм тибрәткән язучы Татарстанның Мөслим районы Яңа Сәйит дигән авылда туып үсә. Сугыштан соңгы авыр елларда Ташкент якларына барып төзелеш эшләрендә эшләгән. Данлыклы яшьлек ансамблен оештыручылардан. Укыйсым килү теләге мине шушы алып китте инде Ташкент город хлебный диләр бит шул якларга. Мин инде баштанда 2 ел эшче булып эшләдем, әлбәттә. Гади эшче булып тимер юл шпаллар сөйрәп, рейсләр инде әйләндереп. Аннан инде вагон бушатып укыдым тимер юл техникумында. Вот шул железнодорожный техникум. Менде монда инде әлбәттә Түбән Камага кайткач мине как раз трамвайлар салучы белгечләр юк иде.
Быйыл җомга көнне нигез салынган Түбән Камага кала статусы бирелүгә 45 ел. Язучы Фәтхулла әфәнде төзүчеләргә багышлап әсәрен язу белән мәшгуль. Элеклектән Кама таңнары дигән әдәби берләшмә эшләгән. Үз юлы кыйбласы булган язучылар җәмәгать эшлекләре тәрбияләнгән. Разил Вәлиев, Рәхмәй Хисмәтуллин, Айдар Халим, Фәннур Сафин. Хәзердә мәгърифәтче Ризатын Фәхретдиннең әхлак берлә әдәбият бергә булырлар. Ягъни бер кавымның әдәбияты нинди рәвештә булса, әхлакы да шулай булыр дигән фикерләрен алгы сызыкка куеп иҗат итәләр. Очрашуларның еш уздыруларын әйтте, яшь каләм ияләренә зыялы Разил Вәлиев үз премиясендә булдырган. Biz якташыбыз Разил Вәлиев безнең ел сайын укучылар арасында шушы әдәби әсәрләргә үзенең бәйгесен оештыра. Менә бу инде безгә килә инде авылларда менә шундый теге бер дә монда күрсәтсәң инде арттыру булыр да, ну менә шулай папка әсәрләр укыйбыз без, тикшерәбез. Ул менә апрель аенда шушы Тукай туган көннәр чорында йомгак ясыйбыз без аңа. Һәр чорда да актуаль булган ана теле мәсьәләсе аларның күңелләренә тыңгылык бирмәй. 1552 елдан алып 1918 елга кадәр патша хөкүмәте татар балаларын укыту өчен бер тиен дә акча бирмәгән. Әмма ләкин барыбер менә шушы байлар хисабына үзе теге култык астына утын түмәрләре кыстырып булса да килеп мәдрәсәләрне җылытыр өчен. Аң белем алган безнең халык. Һәм кирәк булса, хәтта Сорбонна университетын бетергән. Аны Садрый максатларны ис китәрлек. Әмма ләкин без шушы дәүләткә эшлибез икән, шушы дәүләтне баетабыз икән, шушы дәүләт өчен без чәчебез белән җир сиберәбез икән, безнең хакыбыз бар. Тукай моны бик дөрес әйткән. Хакыбыз уртак ватанда шактый юк дип. Шуңа күрә без чикләүләр безгә ул дигә туры килми. Чыннан да язучы бу күренешләрне кешенең хукукларын чикләү диде. Англичаннарның корабльләре бар. Ярты дөньяны яулап алалар. Әмма ләкин менә Һиндстанны алыйк инде. Ул Һиндстанның байлыгын корабльгә тиеп алып китә. Аның ни теленә, ни гырыф гадәтенә, ни диненә тимәгәннәр. Байлыгын тиеп алып киткән, все бетте, шуның белән үзе ничек ителисез шулай яшәгез. Былай 4нче класска кадәр генә сез укытырга тиеш дигән законнар чыгармаганнар. Безнең Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән хукукны бернинди 309 закон безне юк итәргә тиеш түгел. 309 законнан үстен бар Аллаһ Тәгалә. Шул гына. Кирәк булса ул тия, кирәк булса кавымын бетерә. Ана пәйгамбәрләр тарихында бар, ике кавымны бетерә Аллаһ Тәгалә һәлак итеп. Лут кавымын, чөнки бозыклыклары чиктән ашкан була. Һәм Нух пәйгамбәрне суга батырның кавымын нитә, батырып үтерә. Анда бөтен шушы 40 кешегә иман китерә. Кама таңнары журналы битләрендә дә фикер ияләре күңелләрен тырнаган мәсьәләләрне уртага салып сөйләшә. Редакторы Фәтхулла әфәнде Абдуллин Түбән Камада җәмәгатьчелек герой шагыйрь Муса Җәлгә һәйкәл куюны ничә еллар инде күтәрә, хәтта куелган дигән сүзләр дә бар. Куярга гына ашыкмауларын җиткерде. Язучылар җавап көтә. Һәм фикерләрен Рафик Әхмәдиевнең «Без дәүләтле халык» дигән шигыре белән төгәләде. Без түземле, без бик тина халык. Көнкүрештә гадел, сәләтле, без иманлы халык, без куәтле, киләчәктә булыр дәүләтле. Хәзер татарлар тормышында булган вакыйгаларга кыскача күзәтүгә сарбыз. Беренче мәгълүматны кайгылы хәбәрдән башлыйбыз. Казан Нуры мәчетенең баш имамы Шамил Абдулла улы Исхаков 86 яшендә вафат булды. Бала чактан ислам кануннары нигезендә тәрбияләнсә дә, аңа үз вакытында дин белемен үзләштерергә туры килмәй. Лаеклы ялга чыккач кына 20нче гасыр дин әһелләреннән дәресләр алу мөмкинлеге туа. Һәм Шамил Абдулла улы җитәкчелегендә мәчет төзелә. 4 бала тәрбияли улы Камил Исхаков озак еллар Казан хакимияте башлыгы булды. Бүгенге көндә Ислам конференциясе оешмасында Россия вәкиле вазифасын башкара. Ярдәмче сыйфатларга ия булган Шамил Абдулла улы Казанның яңа татар бистәсе зиратында җирләнде. Башка хәбәрләр хакында. Бу көннәрдә Тәһран шәһәрендә халыкара фарсы киносы фестивале бара. Конкурс программасына Татарстанда төшерелгән Бибинур фильмы кертелгән. Аны Казан халыкара мөселман киносы дирекциясе вәкилләре тәкъдим итәчәк дигән мәгълүматлар бар. Нәтиҗәсе фестивальнең соңгы көнендә 15 февральдә билгеле булачак. Алдыда безнең белән бергә булыгыз.
Çit ilde bulgaç herhalde üst dilini de sagınasın. Elbette biz üzere Tatarca söyleyemiz. Türk mekteplerinde okusalar da öyde yüz ana dillerin unutmaganlar. Din, millet hakkında indi bizde kaygırı yok. Çünkü dinni de Müslüman dini bulganga göre dinni de öğrenirler. Ahlak bakımından da Tatarlarını bir yaratabız. Tatar Hükmeyselerde nide ahlak bozulgan diye biz hiç andı ahlaksız şirketlerini görmedik. Barçası da bir ahlaklı, bir hürmet, olularga da hürmet gösterdiler. Şunun için biz alarında bir sagınavız. Kilgende İstanbul'a, İzmir'e, başka Antalya'ya kilgende hiç bizge girmeyip gitmiyorlar. Telefonlar çaltıratalar, hatlar yazalar. Alarını biz bir çın künülden sagınavız. Dünyada kup nerse bildim, sin tuğan dil arkalı. Тагын берничә көннән Россия төбәк мәктәпләрендә уздырылган бәйгедә ул татар теле әдәбияты буенча үткәрелә. Җиңү яулаган укучылар Казанда көч сынашачак. Мөгаллимнәр фикеренчә, катнашучыларның саны кимегән. Сәбәбе ана теленә сәгатьләрнең аз бирелүе, ә югары сыйныфларда татар теле бөтенләй укытылмавы белән бәйле. Кайбер төбәкләрдә, әйтик, Төмән, Оренбург, Ижевский уку йортларында эшләгән татар бүлекләренең ябылуы да моңа этәргеч бирми калмаган. Сүзебезне милли мәгариф темасы белән дәвам итәбез. Февраль ахырларында Казанда татар теле һәм әдәбиятыннан олимпиада узар дип көтелә. Әлегә төбәкләрдә бәйгеләр үткәрелә. Педагоглар катнашучыларның елдан-ел кимү баруына борчыла. Сәбәбе мәктәпләрдә татар теле һәм әдәбияты фәнен үзләштерер өчен сәгатьләрнең саны аз булуы белән аңлатыла. Удмуртиядә теләк белдерүчеләр 20-гә дә тулмаган. Укучылар югары сыйныфларда татар теле укытылмавына зарлана. Минем сеңлем дә ердә bu Olimpiadaga birinchi o'rin olib Qozonga erib qaytdi. U menga bulishdi, o'qitishim da menga bulishdi. Men o'ylam buldiraman deb. Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф һәм төбәкара хезмәттәшлек бүлеге мөдире Раиф Зиннатуллинга төбәкләрдә узган семинар-конференцияләрдә катнашырга туры килә. 309-нчы кануннан милли төбәк компоненты буларак төшереп калдырылганчы ук, кайбер төбәкләрдә татар теле һәм әдәбияты 4-5 сәгать укытылса, берәүләрендә ул бары 1 сәгатькә калдырылган, икенчеләрендә аны факультатив нигезендә генә укыткан булганнар. Ягъни мәктәпләр үз вакытында укыту планын дөрес сайламаганлыгы ачыкланган. Туган телдә белем бирә торган мәктәпләр өчен программа отышлы булган. Хәзер менә бу яңа стандартлар буенча беренче урынга бирелә мәктәпкә ата-аналарга һәм балаларга сайлап алу мөмкинлеге. Әйтик, Россия регионнарындагы менә мәктәпләр шушы икенче вариантны сайлап алганнан соң, димәк, аның 3 сәгате була мәҗбүри рәвештә өлешендә, ләкин булардан тыш тагы 1 сәгать кала. Монсы яңадан сайлап ала алалар мәктәп. Монсы инде кайсы фәнгә бирә алалар. Башлангыч сыйныфлар өчен белем бирү стандартлары әзер һәм ул кабул ителгән. Анда туган телне укыту өчен 5-6 сәгать каралган. Ләкин монда бер ләкин бар. Чөнки хәзер вакытта яңа закон буенча, яңа стандартлар буенча хәзер вакытта бик зур урын бирелә шушы укыту процессында, белем бирү процессында катнашучы вәкилләргә. Буларга керә беренче чиратта мәктәп укытучылар коллективы, икенче чиратта димәк балалар һәм өченче чиратта ата-аналар. Әгәр дә менә шу эш төрле субъект, эш төрле шушы состав дип әйтгәндә, укыту планын сайлап алган чагында әйтәләр икән, әгәр дә алар без икенче вариантны сайлап алабыз дип. Димәк, бу мәктәпләр рәхәтләнеп алга таба туган тел һәм әдәбиятны өйрәнә алачаклар. Мәгарифтә сыйфат төшенчәсе үзәктә игътибарлы булуы әһәмиятле. Яңа чоры эшенә керәбез. Мәктәпләр заман техникасы белән ничек кенә җиһазландырылмасын, белем күрсәткечен укытучы хәл итә. Ана теле мөгаллимнәренә мөһим вазифа йөкләнгән. Әлегедәй фикерләр Татарстанның Россия Федерациясендәге даими вәкиллегендә узган утырышта яңгырады. Укытучылар, мәгариф өлкәсендә эшләүчеләр, дин әһелләре фикер алышты. Тәҗрибә алышырдай белем учаклары да юк түгел. Саратов, Самара, Ульяновский, Мәскәүдә 2 мәктәп эшләй. Каланың һәр районында этно-мәдәни компонентлы белем учакларын ачу мәсьәләсе Мәскәү мәгариф департаменты белән килешүләр нигезендә тормышка ашырылачак.
Раиф әфәнде Зиннатуллин безнең белән булган әңгәмәсендә кайбер төбәкләрдә ата-аналарның милли мәгарифкә битараф булуларын җиткерде. Ата-ана җырчыларның протоколларын җибәрәләр. Безгә 1 сәгатьтә җитә, безнең балалар 2 сәгатьтә җитә. Күбрәк рус телен әйтә бирергә кирәк дигән шундый. Менә бу әлбәттә бик бер шей. Бу көннәрдә Россиядә урта гомум белем бирү өчен стандартлар әзерләнә. Татарстаннан тәкъдимнәр җибәрелгән. Беренчедән безнең тәкъдимнәребез 50-50 калырга тиеш. Монда мәҗбүри эшенә күбрәк 50% кирәк, 40 түгел 50% кирәк тиеш. Һәм аның мәҗбүри өлешенә ул укучы теләмиме, монда сайларга мөмкинлек түгел. Монда кертергә кирәк рус телен һәм рус әдәбиятын, туган тел һәм туган әдәбиятны инде, һәм математиканы без менә шулай тәкъдим иткән идек. Калганнарын инде димәк сайлап алган калдыру инде укучыларга. Менә шундыйрак. Бу әле кабул ителмәгән, шуңа күрә Россия премьер-министрында тәкъдимен карарлар дип уйлыйм инде ул әйткәннән соң инде. Чыннан да 10-11 сыйныфлар өчен мәҗбүри фән буларак физкультура сайланган. Сайлап алу өлешенә төгәл фәннәрне кертмәкчеләр. Җәмәгатьчелекнең бу мәсьәләгә карата фикере исәпкә алынып, Россия Федерациясендә урта гомум белем бирү өчен стандартларны эшләү дәвам ителәчәк. Чираттагы сюжет героебыз Бөек Ватан сугышы ветераны. Отставкадагы подполковник Мисхат агага 30 елга якын хәрби хезмәттә булырга туры килә. Татар телен әнисе авыл мәгалимәсен шигырәткән булса шулай кадерләп саклаган. Хәзер без сезне сынчы Бакыяга урманчы туганнары белән җыраштырабыз. Yaşaklarım var idi, king oramlar tar idi. Әлеге әсәрне сынчы Бакыяга урманчы җырлый торган булган. Фирая Сабир кызының дәванисе Рабига ханым белән Бакыяганың әнисе Мәгъҗибә абыстай бер туганнар. Әти әнисе бик дини кешеләре. 14-нче гасырдан алып, бөтен бабайлар булганнар имамлар. Аларның хатыннары булганнар укытучылар. Балаларны укытканнар. Бакыяга җыр телле, татар халык әсәрләрен җырларга да, тыңларга да яраткан. Һәр эшен Коръән сүрәләрен әйтүдән башлаган. Туганнары белән аралашып яшәгәннәр. Әлеге портретны ясаганда Фирая ханымга 50, ә Бакыягага 88 яшь булган. Дөньяда сирәк очрый торган әлеге Коръәнне дә кадерле ядкар итеп саклыйлар. Ул 5 вакыт намазын бер качанда кылдырмады. Салавкидамы ул, юлдамы ул, Казандамы ул. Менә үз вакытын беләдер. Аның үзенең распорядок иде. Менә иң ни дип әйтим инде, эшли торган вакыты иртәнге якта. Менә минеке дә шулай, иртәнге якта эшләмәсәм, кичкә таба мин бер нәрсә эшли алмыйм. Бөек Ватан сугышының башыннан ахырынача фронтта булган отставкадагы подполковник Мисхат Мирзаяп улының нәселе дә ачы язмыш кичергән. 29 елны әтиемне алып киттеләр. Раскулачивать иттеләр. Безнең бик зур бакча бар иде. Безнең иш иле йорт бар иде анда. Бар да бар иде. Әнисе Мәсрүрә ханымны да сөргөнгә сөрәләр. Соңыннан ул кайта. Аңа кадәр 15 яшьлек апасы тәрбиясендә мәчеттә яшәгәннәр. Ул көннәрне әйтеп тә сөйләп тә бетерерлек түгел. Чыгарылыш кичәсе көнне сугыш башлана. Ленинград янындагы каты бәрелештә яралана. Аңына госпитальдә килә. Әнисенә улыгыз һәлак булды дигән хәбәрне җибәргәннәр. Давыланып чыккач Мисхат Мирзаяп улына берничә көнгә ял бирелә һәм ул туган ягына кайтырга уйлый. Әнкәгә кайтам, әнкәй мине кертмигә. Улым ди, син үлгәнсең бит ди. Үлди хәбәрен килде ди. Безне дә җәберләячәкләр ди. Нишлибез инде ди. Мин әйтәм, әнкәй, мин битмә шулай. Әнкәй мин өстерәп алып бара военкоматка. Bir nindi kağız taki yok şul nile военкоматта. Ничек без килгәнбез, кайчан учет калган, bir nindi bir кая кагаз юк. Шул килеш калган. Кулак баласы дигән мөхөр сугылган батыр сугыштан соң да хәрби хезмәтен дәвам иткән. Дөрес, аңа 18 ел буена хезмәтләре өчен тиешле бүләкләрне алу мөмкин булмаган. 1958 елны җай чыккач Казанга кайткан. Хәзер инде лаеклы ялда. Bir ягы белән авыр булса, ул хәзер икенче ягы белән авыр. Хәзерге халыкның киләсәге юк. Бу темп белән без развиваться итсәк, менә бу хәзерге темп белән без 300 елга, бүтән илләрдән 300 елга артта калып башлыйбыз тормышны. Безгә хәзер хуҗалыкка җирне хәзер генә бирә башладылар. Җирне бирү генә түгел бит, җир белән без аның эш итәргә кирәк. Җир
азык бериге тиеш, кишини ошатырга тиеш. Крестьянны крестьянлыгына түгел, бүтүн калганын да ошатырга тиеш. Менә Финляндиядәге шикелле. Өлкән буын вәкиле спорт белән шөгыльләнә. Заман техникасы ярдәмендә шахмат уйный. Медальгә дә лаек булган. Кардиннар дәүрә. Әнкәй безне эшкә өйрәтте диде. Тил сүнә. Ни өчен дисәң, тил не яңартып торсаң гына яңара. Ул һәр вакыт искә алып тормасаң онтыла, икенчегә күчә. Нигә? Тәртипкә. Культурабыз икенчеләнә. Безнең авылда тәмәке тартучы берәү иде, шири генә иде. Тәмәке тартучы. Менә хәзерге вакытта, әгәр дә сез кайтсагыз, име? Анда не только тәмәке, анда аракы белән ятучы хатыннар бик күп. Сарман якларында туып үскән Мисгат Мирзаяп улы белән Фирая Сабир кызы мөгаллим хорына йөриләр, халык әсәрләрен яңгыраталар. 3 ел элек кенә кавышканнар. Аларны татар моңы җыры берләштергән. Икесенең дә беренче никахларыннан балалары, оныклары бар. Кайгы шатлыкларын уртаклашып яши бирәләр. Күккә кадерлерәк белсеннәр. Бөек Ватан сугышы ветераны узган ел Мәскәүдә җиңү парадында катнашырга теләк белдерсә дә, чакыручы гына булмаган. Хәзер инде аякларының да хәле мактанырлык түгел. Ветераннарга өләшенә торган җиңел машина мине дә җитләтеп үтмәс әле дигән фикерен дә җиткерде. Бу картлыкка әле китү түгел. Бу яшьлекне кабат яңарту. Оренбургта сәфәрдә булганда безнең иҗат төркеменә Оренбург татар театрына йөрүчеләр сирәгәйде дигән күңеле булмаган хәбәрне җиткерделәр. Дөрес, соңгы вакытларда бу күренеш бер Оренбург театрына гына кагылмый. Сәбәбен артистлар белән бергә ачыкларга тырыштык. Февраль-март айларында Татарстан буйлап иҗади сәфәргә җыенучы Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбург татар дәүләт театры бу көнне драматург Туфан Миннуллинның Нәзир әсәре буенча эшләнгән спектакль куйды. Әнинең әбисе багышы булган. Шулай икән. Әгәр дә Нәзир әйтсәң, Нәзиреңне үтәмешә гомерең өзелми дигән. Театрга тамашачылар йөрмәүе дигәндәй хәзерге вакытта бик зур проблема. Ул безнең өчен дә проблема. Миңа калса күп милли театрлар өчен дә бик зур проблема. Чөнки милләтләр әкрен генә үзләренең телләрен югалталар, телләрен оныталар, русча сөйләшәләр. Әле олылар, урта яшьләр бераз гына азмы күпме сөйлиләр, кызыксыналар, әмма ләкин бик күп яшьләр телне белмәгәч кызыксынмыйлар. Аның бит үз бинасы күп еллар булмады, без бит менә 3 кенә ел менә шундый матур бинада эшлибез. Илгәре гел юлда йөрдек, гел юлда безнең спектакльләр чыга иде. Кайдан да Орыс драма театрында уйныйбыз, премьералар кайда Москомедиядә, менә шулай 1-2 мәртәбә ялына уйнала иде. Калганнар гел читтә гастрольләрдә йөрләй иде. Халык даими рәвештә йөреп иренмәгәнгәме, шуңа күнекмәгән халык. Әлеге спектакльләр театрда ял көннәрендә генә уйнала. Яңа әсәрләр куелганда гына зал тулы була икән. Орып кайтасына анда кешеләрме, туганнармы була бит, ул шундай кешеләр эшре. Ай, зарплатасы бәләкәй, сиңа кирәкме, ул шулай көнне-төне театрда пропадаешь, акчасы юк, нәрсә бирәсең ул? И үзең дә иногда кайбер вакытта ул кирип чыга ул андый ой. Но андый уйны да пускать итмисең. Ә менә ул спектакль әзер булгачтан, премьераны уйнаганда зритель басып торып сиңа кул чапканда, менә шунда син аңлыйсың. Аның акчасы да кирәк, менә бер нәрсәсе кирәк. Менә зритель сиңа кул чапкан, менә сиңа награда. Узган ел театр коллективы өчен югалтулар елы булган. Танылган артистларын мәңгелеккә озатканнар. Шигъри җанлы Рафаил әфәнде Фатиховның сүзләренә сәхнәдәше Айрат Хәбибуллин көйдә язган. Фото рәсеменән нидер уйланып, әтекәеме карый миңа. Татар сәнгать казанган артисты Дамир Сираҗиев исемендәге премия лауреаты Айрат әфәнде әлеге җырын үзенең концертларында яңгыратырга уйлый. Оренбург өлкәсендә яшәүче татарлар янына үзе барырга җыена. 20 елга якын эшләү дәверендә күп кенә образлар тудыра алган танылган артистның улы Артурда театрга еш килә. Спектакльләрдә дә катнаша башлаган. Мин шушы театр өчен менә яшерен батырын түгел, бөтен тәнемне, бөтен җанымны биреп эшлим.
Мен һәрбер әйбергә театрның кай җирен мәйтәм, бусы кителмәсен, бусы бәрелмәсен, бу сәхнә шундый матур сәхнә яшьләр менә килә. Алар чөнки килде шундый матур бинага. Без эшләп башладык, менә шу бүлмәдән әз генә зуррак бер бүлмәдә, бөтен спектакльләр шундый бүлмәдә чыга иде, аннан калганнары гел юлда. Минем өчен бу театр бик кадерле. Әгәр без милләтебез турында сөйләшәбез икән, театрны аны аякка бастыру дигәндәй, аны югалтмаска, аяк таймасын, егылмасын, менә театрны күтәреп тору, ул бөтен, әгәр без әйтәбез икән милләт торгызырга, димәк бөтен милләткә бик зур бурыч булып торырга тиеш ул. Театрда кадрлар мәсьәләсен хәл итү җитди мәсьәлә булып тора. Татарстаннан, Башкортстаннан, татарча белүчеләр монда чакырыр идең килергә. Әмма ләкин минем аларга квартира бирерлек мөмкинлегем юк. Аннан соң зарплаталары, эш хакы кешеләргә, мәсәлән, әйбәт кенә эш хакы алса, ул үзе квартирага түләп торыр иде. Бу эш хакына ул квартирага түләрлек тә җитми ул эш хакы. Шулай булгач, чакыру кыен. Оренбургта Ростропович исемендәге институт бар. Ондагы драма факультетының курс җитәкчесе Рәфкать Исрафилов белән бер фикергә килеп, татар театры өчен төркем булдырылганнар. Россиянең һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Рөстәм Абдуллаев яшь буынга татар театры сәнгать әсәрләрен өйрәтә. Оренбургта ана теленә карата булган кимчелекләр бетәр дигән өметтә иҗат итәләр. Нәкъ менә Нәзир спектаклендә яңгыраганча. Барысы да уза. Гомерем озын булган сайын узган юлымда озын. Буңа менә шулар киләсе атна татарлар тормышында нинди вакыйгалар булыр, булар хакында җиткергә тырышырбыз. Сезнең белән Флюра Абдуллина иде. Сау булыгыз.